Сәлем, Сәрбиназ. Син бүген безгә нинди кызыклы тәҗрибә өйрәтерсең икән? Бүген без синең белән су тутырылган пакетны тишәрбез. Аның суы агып чыкмасмы соң, Сәрбиназ? Юк. Кызык. Ә безгә бу тәҗрибә өчен нәрсәләр кирәк булыр? Пакет. Су. Әйбәт итеп эшланган карандашлар. Башта пакетны яртысына кадәр су белән тутырабыз. Пакетның башын ныклап тотабыз. Сак кына карандашның үткен очы белән пакетны тишеп кертәбез һәм икенче яктан чыгарабыз. Охо, пакет тишелде, ә суы акмый. Әйе, йомшак. Пакет ясалган материал полиэтилен, бик эластик, ягъни сузылучан. Карандаш кергәндә ул сузылып, карандашны кысып ала һәм су чыгарлык урын калдырмый. Шуңа күрә су агып чыкмый. Кызык, рәхмәт, Сәрбиназ. Йомшак, дусларым, карандашның сулы пакетны ничек тишкәнен күрдегез. Дустыңа, якын кешеңә начар сүз әйтсәң, ул да йөрәктә кала. Шуңа күрә бер-берегезне рәнҗетмәгез. Тәртипле, тәмле телле, мәрхәмәтле булыгыз. Сәрбиназ, ә мин тәмле теллеме? Әлбәттә инде. Әйе шул, йомшак сүз җанга дәва, ә яхшы сүз күңелгә нур. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз.